Татар биюі кеше бүгін иртәгә. Қаліп яңа буын жиыны Кореев театрында әнә шунды темаға түгәрәк үстәл форматында сөйләшү уздырды. Шарадан безнең репортаж. Қалеп яңа буын жиыны яңа проектлар белән сөендерүгән дәвам итә. Чираттагысы теләгән һәр кешене татар биюе нигезләренә өйрәтү. Дәрман бию проекты әнә шул максатны алга куя. Дәресләрне җәй көннәрендә Казан шәһәре парк һәм скверларында уздырырга җыеналар. Сораштырулар күрсәткәнчә, күп яшьләр татар бию хәрәкәтләрен белмиләр икән. Дәрман бию проекты исә яшьләр арасында татар биюен популярлаштыруны максат итеп куя. Сорау туа, без вообще канәгатьме үзебезнең бию белән, юкмы? Аннан икенче сорау туа, үзеңнең мәдәниятең белән син канәгать булмасаң, ул может синдә проблемадыр. Мәдәнияттә түгелдер. Түгәрәк өстәлдә катнашучылар татар халык биюе ничек килеп чыккан, аның тамырлары кайда, ничек итеп без милли биюебезне дөнья күләмендә таныта алабыз кебек сорауларга җавап эзләде. Айзилә Батырханова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.